Assalamu alaykum, hürmetli dostlar. Sizni Яшьлек тавышы хит парадында сәламләүебезгә шиксез шатбыз. Biz Шубан һәм Илфир Бикмиевлар алдагы сәгатьтә сезнең белән бергә булырбыз. Безнең киемнәргә карап, бүген нинди тема буласын инде күпләр аңлагандыр. Авылларда, шәһәрләрдә милли бәйрәм Сабан туе гөрли. Әйе, шуңа күрә катнашучыларыбызның Сабан туйларында яраткан уеннары турында сөйләшеп алырбыз. Шулай итеп, башлыйбыз. Шулпан, тапшыру башында ук бер җырчы белән саубашу вакыты җиткән бит. Без сиңа уңышлар телибез һәм тагын бер кат җырыңны тыңлап узабыз. Илфир, сизәсеңме? Нәрсәне? Премьера исе килә бит. Әйдә, тизрәк яңа җырны тыңлыйк әле. Илфир, алга таба кемне игълан итәбез беләсеңме? Әйтеп кара әле. Лилия Ягуда Сафар. О бит Сабан туенда капчык сугышып карарга яратам дип әйткән иде әле.
карарга гына түгел, катнашырга да ярата али уланда. Ә без аның җырлавын карарга яратабыз. Шуңа күрә игътибар экраннарга. Яшигеле шундый итеп арысыкта уз демек Иртәләргә юлыкканда бирешә башлый имек Яшигеле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Яшигеле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Үткәнәргә үпкәләмик бүгенгәне кадерлек Душманнарда көнләшерлек итебез яши бәлик Яшигеле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Яшигеле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Авырганда кызгандырып сузылып ятмыйк әллә Мәтрүшкәле шәйләр эчеп саулыкны саклыйк әллә Яшигеле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Яшигеле шундый итеп яламаеп һәрбер көнгә Якты уйларак теләкләр теләп торыр һәр кемгә Рифат Хөснияров һәм Джамаль хит-парады дусны алга таба дәвам итәләр. Джамаль Сабантуйда ат чабышын караса, Рифат исә катыктан акча эзләү, чүлмәк вату һәм аркан тартышы уеннарын бик ярата икән. Аркан тарткан кебек тартыша-тартыша үзләренең лаеклы урыннарын таптылар алар. Вакытны озакка сузмыйча сүзне үзләренә тапшырыйк. Мәне тагын көзләр җитте Мәне тагын яфрак коела Салкын көзнең сары төсе Сагыш сала күңел боега
башка Үмітімні юққа бағылайым Биылғы күз өтер бушқа Келсін, келсін, өзің кел Ярадым, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сын түгел Келсін, келсін, өзің кел Ярадым, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сын түгел Келсін, келсін, өзің кел Яратам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Яратам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Яратам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сын түгел Келсін, келсін, өзің кел Яратам, шуны біл Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сын түгел Келсін, келсін, өзің кел Әлі да сын түгел Аудағы жыршыны қаршы алығыз, ул Айнур Ғәлләмов. Сабан тойда булган бөтен уеннарны да яратам, ләкин иң элек көрәшне карыйм дип фикерен белдерде ул. Эшләргә дип килсәм дә, яңгыр яуса да, батырның кем булуын күрмичә булдыра алмыйм дип сүзен дәвам итте Айнур. Әйдә, тизрәк чыгышын карап китик әле. Nasip yarın dipsiden yarattım Barısın diye bəğrem can attım Nik şulay buldu Yollar ayrıldı Barkışlar idik Kanat koyrıldı Kişede sinsiz, bugün de sinsiz Silada belki yoldur minsiz Günlerini yanam, yalnızım falan Üzülüp sağınıp, kandav yanam Kişede sinsiz, bugün de sinsiz Silada belki
түгел мин көтәм. Яраттың мине анысын беләм. Өзелми калган өметләр җирләре көтә һаман синең килүне. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Эзләп сагынып таңда уянам. Илфир, син үзең нинди ярыш яратасың соң? Әлбәттә, ир-егетләргә хас булган көрәш. Көрәшне бик күпләр яратып карый. Шулар арасында җырчы Кояш та бар. Әфәрин Кояш, сүз сиңа. Булып синең якка, мин бәреләм шул каршы ярларга. Синең генә назлы кочагыңда, теләр идем янарга. Синең генә көткән йөрәгемнең, синең белән килә шул янасы. Ике ташкын булып, икәү бергә. Шоу-дуэт Жуз кызларының яраткан уеннары бер үк икән. Уенчык кисү, шүлмәк вату, капчык киеп сикерү аларның яраткан уеннары икән. Уйлары, фикерләре, ниятләре дә охшаш бит аларның. Сезгә иҗади уңышлар телибез һәм сүзне үзегезгә тапшырабыз.
TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамый калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Ә хәзер хит парадыбызны дәвам итеп, алдагы җырны карап китик. Шақыр мені көкке, шексізлікке, мен келермін еркем, мен сыңламам. Ерақтағы жылы қияшым сен, шикетларның сөзін тыңламам. Жанар арасында жепсілерді, бір нәрсәді үзі алмышу, бірге салған сүйу көпірлері, юғалыйдай сіз қоймаю. Шу шексізлік бізні өзенігіше, керті болмай бізге хиш нәрсе. Зор үмітлер бағлап яшикәлі, қауышырбыз Аллах тілесе. Жанар арасында жепсілерді, бір нәрсәді үзі алмышу, бірге салған сүйу көпірлері, юғалыйдай сіз қоймаю. Шақыр мені иксіз шексізлікке, жанарыма менің дәуа керек. Біздің кебек көкте қауышқандар, ғашық жанар әлі жерде сирек. Жанар арасында жепсілерді, бір нәрсәді үзі алмышу, бірге салған сүйу көпірлері, юғалыйдай сіз қоймаю. Жанар арасында жепсілерді, бір нәрсәді үзі алмышу, бірге салған сүйу көпірлері, юғалыйдай сіз қоймаю. Бірге салған сүйу көпірлері, юғалыйдай сіз қоймаю. Ә син беләсең, Илфир, Барсмедиа компаниясе оештырган Сабантуй концерты булачагын. Тәк, кайда, кайчан, нишәдә? 19 июнь Тынычлык бистәсе Каенлык аланында. Димәк, шунда барыгызны да көтеп калабыз. Сөйіті жүмбіріленген шағақларымда, теңсінмедің гүл бақшамны ұрап ұздың. Аңламадың, саңламадың хислерімні, шешке отқан қопшы гүлге қолың создың. Кірпігімнен базылы ışıklar tamған шақта, үмбіп юатушым сен болмадың. Көз яуларын алырлы гүл екенсің деп, соқланмада, ақланмада сен сыңладың. Өкінмен өткенерге өкелемейм. Көптен тынды ол көнердің яралары. Саф мәхәббәтле сәнінде қайындырып, көклер көйе өзі сенен аралады. Кірпігімнен базылы ышықлар тамған шақ
Жетсе сулахатта иң затлы гөлләр, үз таҗларын ача язым серлеләре. Язда дими, көздә дими, шау чәчәктә мәхәббәтнең парлы-парлы бөреләре. Керфегемнән базлы чыклар тамган чакта, үбеп юатучым син булмадың. Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип, сокланмада, акланмада син сынладың. Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип, сокланмада, акланмада син сынладың. Чираттагы позициядә Алия Бәдретдинова. Алия бала чактан бирле баскетбол белән шөгыльләнгәнгә күрә, Сабан туйда йөгерү кебек уеннарга күбрәк өстенлек бирә икән. Узган елны тормыш иптәшем белән катнашып, аның бөтен бүләкләрен җиңеп бетергән идем дип елмайды җырчы. Алга таба да гел шулай гөрләп яшәгез дигән теләкләр теләп, Алияның чыгышын карыйбыз. Ничек кыен яратырга сиңа тиңнәр булмаганны хыял димен. Ләкин телим син хыял минем җаным, ә мин сиңа кем? Синең шәүләңдә барсы үткәнме? Син беренче, син бердән бер, инде югалтам дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләдем. Тик сине эзләде күзләрем, син киттең, югалдың, мин синсез калдым. Бәләмә җитәр, җибәр. Син үзгәрттең мине дөньямны, мин барлыкка китердем буянны. Ләкин беләсем килә, уйнадың икән нигә? Әйтче, кем соң мин синең күләгә? Бер кирәкмәгән. Син беренче, син бердән бер, инде югалтым дип белмәдем, уйланып һәр тарафтан эзләдем. Тик сине
Син бірден бір инде юғалтам деп білмәдім ойланып әр тарафтан Эсләде күзләрем югалды Мин синсез калдым Бәйләмә җитәр Абсолют хитне билгеләргә дә күп калмады бит Чулпан. Ашыкма, Эльфир, әлегә барлык катнашчыларны барлап алыйк. Шигеле шуңды итеп, еламайык хара бер көнгә. Якты уйларак теләкле, төләп торак һәр кемгә. Килсин, үзен кил яратам, шуны бел. Килсин, үзен кил, әле дә сан түгел. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авыр бер минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып, таңда уянам. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авыр бер минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам, эзләп сагынып, таңда уянам. Сине генә көткән йөрәгемнән синең белән килә шул янасы ике ташкын булып икәү бергә агасылар килә шул агасы Җаннар арасында җепселәрне бер нәрсә дә өзә алмый шул бергә салган сөю күперләре югалый да сез калмый Керфегемнән бозылышыклар тамган чакта үбеп юатучым син булмадың күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип сокланма да акланма да син соңладың Синең күләгән бер кирәкмәгән Син беренче, син бердән бер инде югалтам дип белмәдем уйланып Гөлназ Кашапова Сабан туйларда барлык уеннарны да яратып карыйм ди. Иң яратканы ул ат чабышы икән. Татар җанлы Гөлназ бүгенге тапшырыбызда да үз урынын тапты. Игътибар белән аның чыгышын карап китик.
Таң җилләре кебек сөеп назлап, үстердең син безне әнекә без. Мәңге сүнмәс җылы назларыңа, барыбыз да рәхмәт әйтәбез. Яшәли, яшәле җирдә безнең шатлыкларга сөенеп. Таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга төренеп. Синең җылы караш безнең өчен сүнмәс йолдыз барыр юлларда. Ходаем менә сиңа гомер сорыйм, җитсен диеп узак елларга. Яшәли, яшәле җирдә безнең шатлыкларга сөенеп. Таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга төренеп. Улың белән баштан сыйпап алсаң, тормыш авырлыгы югала. Синең мәхәббәтне тоеп яшәү, олы бәхет шушы дөньяда. Таң җилләре сиңа алып килгән, бәхет шатлыкларга төренеп. Бәхет шатлыкларга төренеп. Шулай итеп, барлык катнашчыларның Сабан туйларында яраткан ярышларын ачыкладык. Димәк, тапшырыбызны тәмамлар вакыт дип әйтәсе килә инде. Шулайрак шул. Әйдә, матур итеп саубуллашык, җаным. Милли бәйрәм Сабан туйлары мүбәрәк булсын. Киләсе очрашуларга кадәр сау булып торыгыз.